Газиз милләттәшләрем, әйдәгез дөньяга айык күз белән карыйк. Вакытлар узгач, безнең балаларыбыз әйтерләр, нишләп безнең әти-әниләребез, бабаларыбыз шул кадәр надан, булдыксыз татар халкының киләчәге турында уйлап та карамаганнар дип. Үз милләтен, телен, гырыф-гадәтен, динен сакламаган халыкның киләчәге юк. Язы кояш ничек тереклекне уятып җибәрсә, адәм баласында милли аң да безнең җаныбызга яшәргә, тормышыбызны дәвам итәргә көч, рух бирә. Халкыбыз күңелендә азатлык, ирек, үз дәүләтеңне саклап калу теләге уята. Татарстан Республикасын бөтен дөньяга таныту бүгенге көндә безнең төп максатыбыз, бурычыбызга әйләнә. Республикабыз булмаса, бу милләтнең киләчәге юк. Азатлыкны, ирекне безгә беркем дә китереп бирмәс. Әйдәгез, бергә булыйк, бердәм булыйк. Хәзер безнең республикабызны бетерү, юкка чыгару турында сүзләр куйганнан-куера бара. Менә шушы авыр көннәрдә мин сезне, Татарстан Республикасын яклап, митингларда чыгуыгызны көтеп калам. Кадерле милләттәшләрем, безгә бу тормышта һәр вакыт айык күз белән карарга кирәк.